Селихоз перепис барас. Бир ой ичинде эсепке алуучулар республиканын барлык кужалыкларын ирип чыгарууга үлгүрөн. Нинди яшилше, жилек жимиш үстүрөлөр койда ишкертилмей турган буш жерлер бар. Көп мен мал туур асырыйлар. Хаммаси да эсепке алына. Исепке алу көрсөткүчлөрүнө таянып, оол халкынын ишенилигин бейелеп булачак. Алынган маалыматтар боюнча биздин тармакны өстүрүүнүн жаңы жолдорун белгилерге мүмкүн. Бүгүн Казанга Красноярск, Түбән Новгород, Удмуртия, Волгоград белгичлери фикир алышырга келген. Росстат жетекчилиги бу жыйылышта онлайн катнашты. Микроперепись прошла успешно. Исепке алуу оңушлуу узда, һәм мында һеч шексиз түбәкләрнең өлеше зур. Татарстан җитәкчелегендә билгеләп үтәсем килә. Эшне яхшы оештырдылар. Республика авыл хуҗалыгында исепке алуны Россиядә беренчеләрдән булып тәмамлады. Аграр тармакта 900 меңгә якын татарстанлык хезмәт куя. Бу республикадагы һәр 4-нче кеше дигән сүз. Шәхси хуҗалыкларда күп мал бар, җир кишәрлекләрендә нәрсә үстерелә. Һәм менә шул шәхси хуҗалыкларны дәүләт нинди ярдәм белән аларны тагын да кызыксындырып эшләтеп була. Моңа кадәр авыл хуҗалыгында исәпкә алу 2016 елда узган. Ул чакта республикада дуңгызларның 3-тән 1 өлешкә кимүен, ә тавыкларның 17 миллионга кадәр артуын ачыклаганнар. Быелгы санау халыкның бәрәңгене узган елларга караганда азрак утыртуын күрсәткән. Страус кинәт килеп чыкты да, без аны тагын шалтыратып сырадык. Ике районда ул безнең 7 баш барлыгы, бездәгә әйттеләр, что баралар. Тагын безнең Мөслим районда, тагын берничә районда грескәри күстерәләр, чикләү бәрәңгене әз үстерәләр халык, бәрәңгене кимиткәннәр, кавыннар бар, карбызлар бар, күп ул теге елга караганда. 1 августтан 31-нә кадәр барган авыл хуҗалыгындагы исәпкә алуда ил буенча 45 меңнән артык белгеч эшләгән, 1 тапкыр заманча техник чаралар кулланылган. Планшетлар, пилотсыз очучы җайланмалар, хәтта спутниктан файдаланганнар. Исәпкә алу буенча 1 мәгълүматларны бу елның декабр аенда игълан итәргә җыйналар, ә инде гомуми ямгак 2022 елның язында билгеле булачак. Нәкъ менә шундый күрсәткечләрдән чыгып, аграр тармактагы проблемалар яңа үсеш юллары һәм дәүләт программалары кабул ителергә тиеш. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.